Россия Федерациясы президенті 2023 елны Россияда оқытушы һәм ұстаз елы деп иғлан итте. Төп мақсат педагогия хезмәткәрләренең шул исәптән ұстазлык эшчәнлеген алып баручы хезмәткәрләрнең махсус статусын тану. Бу уңайдан без тапшыруда махсус сәхифә булдырдык. Республиканың иң яхшы мәгариф хезмәткәрләрен кунакка чакыруны дәвам итәбез. Бүген бездә филология фәннәре докторы, профессор, Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директоры Рәдиф Җамалетдинов. Рәдиф Рифкатович, исәнмесез? Исәнмесез. Башыннан башларга тәкъдим ясыйбыз без, әйме? Менә шушы озын юл кайдан башланды, ниләр сәбәп булды дип әйтик әле. Мин үзем Чүпрәле районының Кече Чыңлы авылында туып үстем. Һәм әлбәттә инде башлангыч мәктәптә дә һәм урта мәктәптә дә шушы авылда укырга туры килде. Миңа калса укытучылык юлының башы аның инде менә шушында килеп чыккандыр, шулай башлангандыр. Чөнки мин дә гадәти һәр бала кебек үземнең беренче укытучыма гашык идем. Укытучы һөнәренә шул вакытта бәлки мин гашык булганмындыр. Аны бәлки ул вакытта әле аңлап бетермәгән булганмындыр, соңрак аңлаганмындырмын. Әлбәттә, иң беренче остазым ул минем башлангыч сыйныф укытучысы Алиса апа Сафиуллина иде. Аннан соң без инде 5-11 сыйныфларда башка корпуста, башка бинада укыдык һәм инде әлбәттә анда күбрәк укытучылар белән аралашырга туры килде. Анда инде минем икенче остазым барлыкка килде. Ул математик укытучысы Җәмилә апа Гафурова булды. Алга таба мин мәктәпне тәмамлагач, армия хезмәт сафларында хезмәт иттем. Һәм шулай туры килде. Мин русча әйтеп әйткәндә инде учебкада хезмәт иттем. Ягъни үзем ярты ел тиешле әзерлекне үткәч, яшь әле генә армия хезмәтенә чакырылган яшьләр белән эшләргә туры килде. Ярты ел дәвамында без алар белән эшли идек. Аларны инде төрле частьләргә җибәрәләр иде. Алар урынына икенчеләре килә иде. Шулай итеп миңа 3 мәртәбә менә шушындый яшь егетләр белән эшләргә туры килде. Мин взвод командиры урынбасары вазифасында хезмәт иттем. Һәм анда без инде турыдан-туры укыту эшчәнлеген алып бардык. Планнар яза идек, дәресләр уздыра идек. Ягъни мин беренче сынауны инде армия сафларында үттем. Һәм армиядан кайтканда минем алда инде бер нинди дә башка һөнәр, я булмаса башка вариантлар инде юк иде. Кайту белән үзебезнең республикабызның Казан дәүләт педагогика институтына укырга кирдем. Аны тәмамлап, инде менә бүгенге көндә дә Казан Федераль университетында әлеге юнәлештә эшләп киләм. Әлбәттә, уку чорында һәм укуны тәмамлагач, әле без үзебезнең бу юлда эшчәнлегебезне, өйрәнүебезне дәвам иттек. Уку дәверендә һәм аспирантурада минем үземнең остазларым булды. Ул Фирас Харисов, Лия Шакирова, Рузаль Юсупов, Мирфатык Зәкиев. Мин менә бу әйтеп үтелгән укытучыларымны барысында остазларым дип саныйм. Һәм бүгенге көндә дә аларны үземнең укытучыларым буларак кабул итәм һәм алар белән, исәннәре белән бүгенге көндә дә Аллага шөкер аралашып, киңәшләшеп яшим. Династия менә күп вакытта эзли башласаң, карый башласаң, барбер шушы гаилә әгъзалары арасында табыла укытучылар. Сездә ничегрәк булган икән? Бәлки инде менә бу династия күзлегеннән караганда безнең нәселдә мин башлап җибәргәнмендер укытучылык эшчәнлеге буенча безнең биографияны. Минем бүгенге көндә бер туган энем, ул мәктәптә эшли, мәктәп директоры вазифаларын башкара. Минем иптәшем дә укытучы, энекәшемнең дә иптәше укытучы. Инде балалар да бүгенге көндә кызыксыналар әлеге юнәлешләр белән. Минем фикеремчә, алга таба һичшиксез безнең нәселдә укытучылык һөнәрен сайлаучы яшьләр булыр дип өметләнәм. Һәм бүгенге көндә менә шушы җитәкчелек эшеннән тыш сезнең вакытыгыз каламы студентлар янына кереп, дәрес укытырга, алар белән аралашырга, нинди фәннәрне аларга өйрәтәсез? Еллар үтү белән әлбәттә инде административ
эшчәнлек белән шөгыльләнү белән бәйле рәвештә укытуга вакыт кими бара. Мин хәзер соңгы елларда нигездә магистрантлар белән генә эшлим. Лингвокультурология юнәлеше буенча һәм фәнни методик тикшеренүләр дигән курсларны алып барам. Әлбәттә, балалар белән, студентлар белән эшләү ул бик күңелле, бик рәхәт. Чөнки бер яктан син күрәсең, балалар син биргән материалны кабул итәләр, үзләштерәләр, сораулар бирәләр. Икенче яктан без инде аңлыйбыз, без үзебезгә алмаш әзерлибез. Бу шылбыр ул һичшиксез дәвам итәргә тиеш. Шулай булганда гына инде без уйлыйбыз, үзебезнең миссия тулы күләмендә үтәлә ала дип. Менә билгеле булганча, шушы көннәрдә сездә кунакта һәм гомумән укытучылар елын рәсми рәвештә игълан итү өчен республикабызның рәисе Рөстәм Нуралич Миңнеханов үзе килдеме? Милли мәсьәләдә бигрәк тә ниндирәк юнәлеш һәм гомумән бурычлар, максатлар сизелде безнең ил башы тарафыннан? Шундап та, нәкъ менә шушы көннәрдә безнең республикабызда укытучы һәм стаз елына старт бирелде һәм без бик горурланабыз. Әлеге вакыйга ул нәкъ безнең институт базасында узды. Рөстәм Нургалиевичка без бүгенге көндә педагогик кадрлар әзерләү тәҗрибәбез турында сөйләдек. Билгеле инде Казан Федераль университеты, аның филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты бүгенге көндә милли кадрлар әзерләүнең төп базасы безнең республикабызда. Без бүгенге көндә төп татар әдәбияты юнәлеше буенча кадрлар әзерләүче үзәк. Моннан тыш, без соңгы елларда 2018 елдан алып республикабызның күп телле, ике һәм күп телле мәктәпләре өчен кадрлар әзерли башладык. Ягъни без филологик кадрлар гына түгел, без әле математика укытучылары да әзерлибез, тарих укытучылары да әзерлибез. Башлангыч сыйныфларга да бездә белгечләр әзерләнә, ләкин аларның һәркайсы бик үзенчәлекле уку программалары белән алып барыла. Без гадәти математика укытучысы, тарих укытучысы гына әзерләмибез. Беренчедән алар фәннәрне берничә телдә укытырга тиеш. Рус телендә, татар телендә һәм соңгы елларда кабул ителгән балаларыбыз, алар инде инглиз телендә дә теге яки бу фәннәрне укыта алырга тиеш булып чыга. Һәм инде әлбәттә без аларга милли тәрбия бирергә тырышабыз. Буның өчен безнең институтыбызда тиешле шартлар булдырылган, тел мөхите бар. Шуңа күрә без инде уйлыйбыз, республика җитәкчелеге, гомумән җәмгыятебез безнең алга куелган бурычны без тиешле дәрәҗәдә үти алабыз дибез. Һәм инде мин шулай форсаттан файдаланып мөрәҗәгать итәсем килә яшьләргә, әти-әниләргә. Төрле елларда укытучы һөнәренә төрле караш булды. Ләкин без инде миңа калса еллар үтү белән яңадан әйләнеп кайтабыз әлеге проблемага, әлеге темага һәм аңлый барабыз. Укытучы һөнәре ул иң кирәкле, иң мәртәбәле һәм иң мәрхәмәтле һөнәрләрнең берсе. Һәм моның өчен әлбәттә балалар тиешле әзерлек үтәргә тиеш. Алар бу һөнәрне сайлаганда аңлап бу адымны ясарга тиешләр. Инде алга таба чынлап та укытучы булып ирешсеннәр өчен яңадан инде безнең киләчәк буын балаларыбыз белән эшләү дәрәҗәсенә җиткерү өчен без кулыбыздан килгән барлык эшне дә башкарачакбыз. Моның өчен кабатлап әйтәм, тиешле шартлар, тиешле мөмкинлекләр һәм тиешле кадрларыбыз бар. Бик зур рәхмәт, тулы җавабыгыз өчен. Шуннан да иркенләп менә тыныштым та, рәхәтләнеп, кирип китеп тыңлап утырдык. Әңгәмәне мәртәбәле, әмма бик тә авыр эшегездә зур уңышлар теләп калабыз. Кунагыбыз Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты директоры Рәдиф Җамалдинов белән саубуллашабыз. Тапшыруны җыр белән